Мир Тимур. Бэскен. Малик Туран. Амири Туркстанмас. Бэскен. Милләтләрнең иң улыгы. Түркнең баш оганымыз. Азиз балаларым, дәүләт эшләренә, салтанат канун кайдаларга асосланган калта башкардым. Тора ва түзүккә таянып, салтанатта үз мәртәбә ва мақамымны күрсәткән саклап тордым. Эй, бузуктарымны укыяткан Аллаһым, сен хам үз хаятыңга адаулатны асос кыл. Тамерлан или Тимур – тюрко-монгольский завоеватель, который основал империю тимуридов на территории современного Афганистана, Ирана, Месопотамии, Северной Индии и Центральной Азии и стал первым правителем династии тимуридов.